Әгъүзу билләһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Без менә Ак мәчет мәдрәсәсенә гыйлем алырга килдек, чөнки пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, бишектән алып ләхеткәчә гыйлем алыгыз дигән. Инде без зур яшьтә булсак та, менә Актаныш районыннан 11 мөслимә без инде Ак мәчет мәдрәсәсенә гыйлемебезне арттырырга килдек. Бу 11 кеше инде безнең мөгаллимәләребез. Алар инде Актанышта укыталар, кайберләре авылларда укыталар. Һәм инде без инде бу Ак мәчет мәдрәсәсе турында беләбез, чөнки Актанышта инде безнең шушы мәдрәсәне бетереп укып кайткан шәкертләребез, мөгаллимнәребез, мөгаллимәләребез бар һәм инде алар инде Актанышта бик күркәм итеп, матур итеп дәресләр алып баралар. Без инде шушы үткән атнада ук ишеткән ишеттек тә инде, без инде шушы мәдрәсәгә гыйлемебезне арттыру өчен килдек. Бик сөенеп килдек, җыелышып. Чынлап та, мәдрәсәдә безне бик яхшы каршы алдылар, яхшы урнаштылар, яхшы ризыкландырдылар. Аллаһның рәхмәте булсын һәммәсенә. Һәм инде безгә бик гыйлемле мөгаллимнәр дәресләр бирделәр. Без алардан бик канәгать. Аеруча менә үзебезнең Актанышыбызның егете Мөхәммәт хәзрәттән без инде аны бик яратабыз. Үзебезгә чакырып вәгазьләр укый. Бик күркәм егетебез бар монда. Әлхәмдүлилләһ, аңа инде нык сөенәбез. Һәм дә башка мөгаллимнәр дә бик гыйлемле. Инде без белмәгән бик күп әйберләрне Өйрәндек монда, күңелебезгә салдык, белдек. Бөтен әйберне дә белеп бетереп булмый, шуңа күрә гыйлемне гел арттырып торырга кирәк, гыйлемне гел өйрәнеп торырга кирәк, аны яңартып торырга кирәк. Инде бөтенебез өчен дә Аллаһының рәхмәте булсын. Шушы мәдрәсәнең администрациясенә, мөгаллимнәргә, Безгә хезмәт күрсәтүче техник работникларның һәммәсенә дә зур рәхмәт. Безнең тагын шундый өстәмә теләк бар, шушындый курсларны оештырсыннар иде һәм даими шунда бөтен шушы тирәдәге районнардан килеп гыйлем алсыннар иде, чөнки ислам динен таратуда гыйлемле булып, гыйлемле сүзләр сөйләү яхшы, шушында килеп Гыйлем алырга, җыелырга кирәк һәм инде администрация дә, шушы Ак мәчетнең администрациясе дә шундый курсларны ешрак оештырса иде. Мең-мең-мең шөкерле! Бу изгелекләрегез үзегезгә дөнья-ахирәт барсын, дөнья-ахирәткәчә Аллаһының илаһи рәхмәтләренең белән, Аның фазылы-кәрәме белән кабул капкалары ачык булып, Бу бөтен безнең теләкләребез, рәхмәтләребез кабул булып, сезгә тагы да шушындый зур-зур галимнәр булырлык укучылар хәзерләп чыгарып, безнең укучыларыбыз да шушында килеп укып кайттылар, менә Зөһрәнеке дә бик күп, әлхәмдүлилләһ шөкер, үзебез дә килдек, сезгә шушы рәхмәт йөзеннән теләгем шул, исемнәрегез илдә булып, Урыннарыгыз түрдә булып, Аллаһы Тәгалә гамәл-гыйбадәтләрегездән сездән дә, барыбыздан да разый булып, Фирдәвес җәннәтләрендә очрашырга насыйп кылсын. Безне монда бик әйбәт каршы алдылар, бик әйбәт белемнәр бирделәр. Без инде әле, менә мин үзем олы яшьтә булсам да, Дин юлын шушы Коръән уку теләгем бик көчле булгач, зур яшьтә дә әзрәк өйрәнә башладым, дип әйтәмен. Рәфкать хәзрәткә рәхмәт. Хәреф танытырга өйрәтте. Бик әйбәт итеп укымасак та, тырышабыз инде. И монда килеп тә без Алланың рәхмәте яусын, менә шушы үзебезнең зур белгечләребездән бик күп зур, күп-күп мәгълүматлар алдык, яңалыклар алдык. Шулай. Монда безне бик яхшы итеп укыттылар, күп мәгълүматлар алдык. Һәм шушы Чаллы Ак мәчетенә үзебезнең якташларыбызны да чакырам. Һәм шушында укып, гыйлем алуларын теләр идем. Һәм шушы Ак мәчет укытучыларына, галимнәренә һәм монда безгә хезмәт күрсәткән барлык хезмәткәрләргә, аш пешерүчеләргә зур рәхмәтемне әйтәм.